Осталык классы барышында Асия Султан кызы сабыйдың әсә карынында ук үз-ара бәйләнештәре, бала тугас уны багу, ярату, бәпләү турында һөйләне. Туган телдә аралашуның әһәмияте, иртәнсәк иркәләп уяту һәм башкалар турында ла һүз кузгатылды. Бынан тыш ул бала багу буенча язылган үзенең электрон методик алымдары һәм китапсыктары менән таныштырды. Асия Султан кызы курсак ярдәмендә осталык классы күрһәтеп, уны бишектә бәүтү һәм сабый менән аралашу нескәлектәрен өйрәтте. Улым, улым, ул булыр, илдің батыры булыр, кәләш алған ул булыр, гейәл биргән ул булыр, сәтістә, бигрәк матур бәпістә, сәтістә, бигрәк матур бәпістә. Һәм дә әгәр без баланы һөйүп уятһак, һөйүп йоклатһак, матур итеп тәрбияләһәк, ошо алымдарды Башкорт халкында традицион бала багу алымдарын кулланһак, һәм уны халыкка кире кайтарып бирһәк, бәлки без замандың аламалыкларынан, яманлыктарынан бер аз балаларыбызды үзебезнең якка каратып, юлып алып калырбыз дип уйлайм. Осталык классында сәнгать колледжы студентларынан тыш онлайн рәвештә лә 90-дан ашу ата-әсә лә кушылды. Улар баланы тәрбияләүдә халык алымдарын куллану да отышлы булуын белдерде. Бындай сара уку йортында адна һайын узгарылып, онда тәрбиягә кагылышлы мөһим темалар да күтәреләсәк. Дилбәр Султангилдина, Фәруаз Рафиков, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен.